Сәлам дуслар, бүген без storytelling хакында сөйләшәбез. Мәктәптән өйгә кайткач, әти-әниегезгә көн дәвамында булган вакыйгалар хакында сөйлисезме? Дусларыгызга да үзегез белән булган хәлләр турында сөйләргә яратасыз. Шулай бит. Менә шул сөйләү, баян итү storytelling дип атала да инде. Тәрҗемәдән ул тарих сөйләү дигән сүз. Дуслар, кызык соннарга юлыктым әле. Кешенең игътибары туплану вакыты 8,25 секунд тәшкил итә икән. Шул мизгел аралыгында син аны үзеңә җәлеп итә аласың. Ә безнең үзара сөйләшүләребезнең 65% нинди дә булса вакыйга турында бәян итүгә кайтып кала икән. 18 минут бу вакыт аралыгында син теманы ачып, аның асылын аңлатып өлгерергә тиешсең. Нишләтәсең, үзара мөнәсәбәтләр, кешеләр белән аралашу шулай кырылган. Без мәгълүматны нинди дә булса вакыйга сөйләү аша кабул итәбез. Шунда сөйләгәнне күз алдына китерәбез, җанлы картина тудырабыз. Шуңа күрә storytelling дигән төшенчәнең популярлашып китүе бер дә гаҗәп түгел. Бүген storytelling алымын яшәешнең төрле тармакларында кулланалар. Аны товар тәкъдим итүче эшмәккәр, үз белемнәрен киң аудиторияга тапшырырга тырышучы психолог, коучлар да, маркетологлар да, журналистлар да куллана. Журналистларга storytelling нигә кирәк? Гади итеп әйткәндә, үз язмасына тапшыруына, анда күтәрелә торган проблемаларга игътибар җәлеп иттерү өчен. Storytellingның нигезен нәрсә яки кем тәшкил итә? Төп герой. Бу сез язарга яки сөйләргә теләгән кеше. Сюжет. Төп герой ниндидер вакыйгаларга юлыга, авырлыклар аша уза һәм теләгән нәтиҗәсенә ирешә яки юк. Максат. Шушы тарихны сөйләү аша сез аудиторияга нәрсә әйтергә теләдегез? Кулланучы моны укып, карап, сорауына җавап таба аламы? Менә шушы үч билгеләмә storytellingның нигезен тәшкил итә дә инде. Storytelling төзегәндә кирәкле алымнар турында да сөйләшик әле. Геройның хис кичерешләрен мөмкин кадәр ачыграк күрсәтү. Сезгә үз тарихын бәян иткәндә язма героеның күңеле тулды, елап җибәрдеме? Шушы мизгелне тотып алырга тырыш. Үзеннән рөхсәт сорап материалда куллан. Караучыларны нәкъ менә шундый күренешләр җәлеп итә. Киеренкелекне саклап калу. Язма яки тапшыруны кызыклы детальләр белән бает. Укучы яки тамашачы ахыры ни булып бетәр икән дип көтәрлек булсын. Аудиторияны ышандыру. Язма герое реаль кеше икән, аңа күбрәк ышаначаклар. Тузга язмаган уйдырмалар белән кешене ышандырып булмый. Вакыйгада герой үзе катнашса күңелле. Шунда булу хисен тудыру да яхшы storytelling нигезе. Шуны онытма. Аудиовизуаль компонентлар куллану һәм текст белән бергәлектә эшләүдә хезмәтеңне кызыклы итәр. Басма матбугат икән язма герое белән бәйле фотолар куллану кирәк. Медиа киңлектә исә тарихны геройның үзеннән сөйләтергә һәм видеоны текст белән баетырга мөмкин. Сурәт һәм субтитрлар бергә булганда мәгълүмат җиңелрәк кабул ителә. Үзем мондый видеоларны тавыш белән карарга яратмыйм, текстын гына укып чыгам. Уртаклык. Әлеге тарихны тыңлап торган яки укыган кеше үз язмышы белән уртаклыклар күрсә, ул аңа ныграк тәэсир итәчәк. Storytellingта еш хаталарга тукталыйк. Сөйләнә торган тарихны күп саннар кертеп бозмагыз. Тамашачы аларны барыбер истә калдырмый. Аңлаешсыз сүзләр куллануда отышлы түгел. Сөйләнә торган тарихта конфликт яки шишелеш булмаса, ул аудиторияга кызыксыз булачак. Storytelling төшенчәсен халыкара оешма җитәкчесе Дэвид Армстронг кулланышка керткән. Ул оешма җитәкчелеге һәм хезмәткәрләрнең үз сөйләүләреннән чыгып төзелгән хикәятләр ярдәмендә
компанияның уңышка ирешү фактын таныган һәм башкаларга шушы ысулны өйрәтү буенча укулар үткәрә башлаган. Чит илләрдә storyteller булырга өйрәтүче махсус курслар да бар хәтта. Алар storytelling алымын фоторәсемнәрдә, видеода, анимациядә куллану һәм заманча шартларда аны мультимедияле итәргә омтылу буенча белемнәр бирә. Дуслар, бүгенге дәрес буенча фикер һәм сорауларыгыз булса, мин журналист булам дигән Telegram каналыбызга язылыгыз. Шунда очрашырбыз.